Түбәнге Хапаш авылы бездә ошондай юл билдәһе менән каршы алды. Урында халык айык тормыш алып баруына был асык дәлил. 2014 елда айык авыл республика конкурсында катнашкандан һуң урындагы совет тарафынан спиртлы исемлектәр һатуды туктатуга килешү төзелә. Җәмгыятьнең дөрес юлдан баруында авыл мәсете зур эш алып бара. Имам-хатиб Мөдәррис Ифәнгулов фикеренчә, замана яшьләренә яхшыны насардан аерырга өйрәтер өчен өлкәннәр үлге булырга тиеш. 2008 yıldan Eylül ayında asıldı. Şu davr esinde bir toktavız işlep kile, halk avdım yürüy, 40-50 kişi yürüy, mescidke. Uqav uyuşturulgan mescidde Abıstay, İsengul ve Elfiye balalarda okuta, katın kızlarda okuta indi. Тапшыру төшергән көндө яңы туган сабыйга исем кушу юлаһының шаһиты булдык. Бұл сабыйдың исем шәрифе Илнур менән Гүлназ кызы Әмилә булар. Агыйдел елгаһы буенда урнашкан Түбәнге Хапашта 103 йортта 316 кеше яшәй. Авылга газ үткән 70нче елларда ук юлларга асфальт түшәлгән. Береннән-бере купшырак йорттар калкып сыга. Хапаш авылының матурлыгына карап хокланып йөрүп, әлбәттә, юлларның төзеклеге, өйләрнең матурлыгына гына карап йөрмәбез. Шундай матур, күркәм агынайдар менән дә очрашып үтергә насип итте. Инәйләр, белүебезчә, һез бауындарды ултыртаһыгыз, кешене давалай дип әйтәгедә була, шулаймы? Келген кешене кире сыгырып йөрмәйм инде, Аллага шөкер. Балалар куанып сыгып китә, мин үзем дә куанып алар өчен. Кайдан киләһез монда хәләт? Менә мин, мәсәлән, қолым сыққанмы, юкмы икәнен нисегәрә карап беләһегез? Менә бауыннардан карыйм шайтып. Шайтып карайым. Шуннан утыра ултык итеп үзенең урынына, шуннан шулай утыра. Хәнифә инәй менә аралашу вакытында уңган хуҗабикә икәнен дә белдек. 100дән ашу баш кушкорт асрау өлкән яшьтәге ханыма бер кыенлык тудырмай. Бер авылда гына 5 фермер. Менә шу хуҗалыктар бөтәһелә тап шу Хапаш авылы фермерларның йөрдәре. Монда 20ннән ашу трактор, ондан ашу йөк машиналары һәм башка техникалар, халык 100дән ашу үрдәк каз тота. Фермерлык эше менән шөгыльләнүче Ифәнгуловтар гаиләһенең шатлыгының сиге юк. Сертификат менән бүләкләнгән гаилә зур максаттар менән яшәй. Үткән ел гына әсәлек медалы менән бүләкләнделәр. Шул үз шөгылебез бар. Иптәшем эшкуар булып эшләй бит инде. Шул ишләп мал асрайбыз. 12 хайырыбыз бар, еребез бар. Шул үстерәбез игенен. Авылда башлангыч мәктәп эшләй. Бүген монда 25 бала белем тауына үрмәләй. Уку менән бер рәттән биюгә маһир булуларында исбатлану үтмердәр. Талантлы балага нигез бына кайда һалына ул? Айһылу балалар бакса турында һүдебез. Мәктәпкә белем бирү усагы тәрбияләнүчеләре шигъри күстәнәсмә һыйланы. Мындагы үскән балалар барыһы зирәктәр, айдар гынайым да байдар гынайым. Нигъматуллиндар гаиләһенә кунакка инеп сыккан арала Зәйтүнә ханымдың кул эшләре менән таныштык. Был шөгыль акса эшләү сараһы түгел, күңел талабы ул тиней. Элек балалар бәләкәй вакытта шәл бәйләнем инде. Хәзер шәл үтмәй башлагас. Балаларга күлмәк, кофталар, шапкаларды бәйләйм. Шулай инде. Бабаем менән бергә тату яшәйбез, Аллага шөкер, бабаем әйбәт. Яхшыбаевтар гаиләһе киреһенчә башкарган эшләреннән мул уңыш алуды максат итеп куйган. Умартасылык эше менән тырышып шөгыльләнһәң, бер яисендә техника алырлык килем эшләү мөмкин ти. Колхозда эшләгән сакта акса ала торгайным бик әз генә. Минем основной мин корт менән өй алдым. Тракторды шул корт менән алдым. И туганнарга ла ярдәм иттем. Абзыйга ла грузовой машина биргәйнем. Мырдага квартира бирәштем. Икмәк булһа, йырда була. Илмира Нугаева үз йортында икмәк бешерү цехын ачкан. Уңган хуҗабикәнең камыр аштары даны тирә-юньгә таралган. Менә яңгырак кына шулай эш башларга торабыз. Шундайрак менә камыр менән нимә бәйле шуларда эшләбез инде. Бәлешендә эшләбез, сәксәк, баурһак, билмән, манты, котлетларында эшләбез. Түбәнге Хапаш авылының агынайдар коры ветерандар советы тарафынан күп эшләр башкарыла. Ураза, һаумыгы авылдаштар һәм башка байрамнарды төрле экологик акцияларда оештыруда уларның роле зур. Авыл халкы яшәгән төягенә бик хаксыл карашты. Бөек Ватан һугышы ветерандары хөрмәтенә куелган мемориал һәр сак тәртиптә тотыла.
Әлеге вакытта без һеҙҙең менән Һапаш ауылында былтыр гына төҙөлгән егү паркында торабыз. Был паркта инде безнең авылдаштарыбыз Бөйөк Ватан һугышында безнең тыныслыгыбыз өсөн, авылдың матур тормышы өсөн һәлак булган 91 авылдашыбызның исемлеге индергән. Авыл менән танышу барышында шуға игътибар иттек. Оста оештырусы булһа, бар мәсьәләләр еңел хәл ителә. Кешеләр менә ягылып ятып эшкә ябышкан дип әйтергә кирәк. Авыл советында иң күп мал тоткан авыл шунда, иң күп кошкорт ошо авылда асрала. Шулай ук менә көтү иң алдан бездә сыга. Айык тормышка әйдәп торысы был билдә касандыр Мәскәү журналистлар игътибарын ялеп иткән, уга карата хаклануын белдергән. Ә безнең иҗади төркем уны үз күзләре белән күреп кайтты. Наил Юнусов, Эдуард Гайнанов, Руслан Гайнанов, Күгәрсен районы.